Башкортостан махсус хәрби операция яугирларына һәм уларның гаилә әгъзаларына ярдәм елын йомгаклай. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияда Гөлсем Әштанова. Программабызның кунагы Башкортостан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултай депутаты Әлфит Нигъмәтянов. Һаумыгыз. Хәйр көн. Әлфит Рафаэльевич, һеҙҙе ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Ошо көндәрҙә Рәсәй оборона министрлығы һеҙҙең хеҙмәтегеҙҙе баһалап, Ватан батырҙары иҫтәлегенә медалы менән бүләкләне. Ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Был ниндәй эш һөҙөмтәһе? Зур рәхмәт. Көтөлмәгән бәйә дип әйтергә буламы? Әйтелмәде дә. Бына үткән атнада Мәскәү ҡаласында үткән хәтер кичәсенә йылда мине чаҡыралар. Бына шушы кичә барышында оборона министрлығының медалы белән бүләкләнде. Мында инде безнең махсус хәрби операцияда ҡатнашыусылар белән эшләгән эшләребездә, шулай уҡ безнең алып барған республикадағы яугирләрне хәтерләү, менә шушы безнең тарихны җиткерү, яшьләргә тарихны җиткерү һәм шулай уҡ илсөйәрлекне тәрбиәләү эшләре, менә шушы күп эшләр, программалар, проектлар алып барылған эшләрнең хезмәтәсе дип әйтергә була. Шуңа күрә бу әлбәттә безнең бөтен республикабызның эше, минеке генә түгел, бөтен организацияларныкы дип әйтәйек. Әйткәндә, ошо көндәрдә генә Башкортостан Республикаһының тап ватан һаҡсыларының исемен мәңгеләштереү буйынса эше юғары баһаланды. Волга-Бой федераль округындағы президент вәкиле Башкортостан Республикаһы башлығына был йәһәттән диплом тапшырды. Тимәк, был бер генә юнәлеш буйынса баһаланмай, гомумән алганда республикала бындай эш ватан һаҡсыларының уларҙы хөрмәт итеү юғары кимәлгә ҡуйылған дип әйтергә була. Әлбәттә, бу безнең башығыбыз Радиф Фәритованың ҡуйған беренче үк маҡсаты. Бу безнең республикада бик зур өлөш алып барыуына ул. Менә шуңа күрә ул теге быйгын әйткәндә батырларыбызның Батырлар партиясы дигән проекты бар. Менә шунда әйтеп киткәндә берсе генә күпме безнең Башкортстаныбызда менә күпме мәктәпләрдә ачылды. Үзем ниһаять шул чараларда бик күп катнашырга туры килде. Шуңа менә шушы безнең Башкортстаныбызда алып барылган эш безнең яугирләргә, ветераннарга, илне саклаучы егетләребезгә, аларның гаилә әгъзаларына булган зур караш. Менә ул теге быйгын әйткәндә бик зур баһа ҡуйылды. Бу былай гына әйткәндә, минем үземнең менә шушы эштә ҡайнау белән безнең Башкортстанда алып барылган эш, ул үлчәүгә салып кына баһа ҡуйып булмай. Әйткәндә, бына 22-нче елда башланғаста махсус хәрби операция Башкортостанда 40-ка яҡын ярдәм күрһәтелә дип без журналистлар әйтәйек. Хәҙер инде был ярдәм 50-нән ашты. Дәүләт Йыелышы Ҡоролтай депутаттарының эше шунда күренә. Әлбәттә, ансыда бар, бу эш бик зур өлеш кертә. Ул өлеш кертә, хәтта менә шунсы куаныч, мин Мәскәү ҡаласында да булам, федераль уровеньларда да ҡатнашам, генераллар белән очрашыуларда, Следственный комитетныкы, прокуратура өлкәсендә булсынмы, шулай уҡ организациялар өлкәсендә булсынмы, ведомстволар безнең дәүләт органнарында булсынмы, безнең Башкортостанның опытын Рәсәйгә чыгарырга кирәк дигән әйтүне мин еш ишетәм. Менә шушы әлбәттә безнең эшне күрсәтә. Менә әле генә Бердәм Рәсәй партиясыннан килгән Герой России безнең килеп китте. Бердәм Рәсәйдә безнең безгә бергә ҡабул иттек аның белән. Менә ул да әйтеп ҡайтып китте, сезнең опытны Рәсәйгә чыгарырга кирәк дип. Бик зур баһа биреп, менә ничек икән үзе күреп ҡайтып киткәч, соңдан Мәскәүдән да безгә тагын әйтәйек, обратная связь бирелде, шул ук өлкәдә эшләргә дигән. Зур ҡуаныш, бу зур ҡазаныш та дип әйтергә була безнең Башкортостаныбызныкы. Әлбәттә, бу беренче безнең башлығыбыз Радиф Фәритованың ҡуйған курсы. Менә шушы. Әйткәндә, һеҙ ҡабул итеү бүлмәһендә эшләйһегеҙ һәм бына бөгөн тап ҡабул итергә тейешһегеҙ. Һеҙ йәмәғәт башланғысы буйынса мөрәжәғәттәрҙе һуңғы ваҡытта кәменеме, арттымы, ниндәй күҙәтеүҙәрегеҙ бар? Күҙәтеү, менә без аны алдан фаразлап барадырыйыҡ, Следственный комитет белән башланғаннан алып, менә шушы ҡайсы өлкәдә булған безнең ҡылмышлыҡларны ҡайҙа нығыраҡ эшләргә, ҡайҙа системаны алып сығырға. Бүгенге көнне бу безнең күрсәтеүләр кәмеде.
күпкә кәмәде. Димәк, хәл ителә. Бу безнең Башкортстаныбызда тагын әйтәйек, бу көндә эшләгән эш шунда кайнайбыз. Менә шушы бүгенге көнне инде җайга салынды. Бу бик шатлыклы статистика дип әйтергә була. Гомумән, күпкә кәмеһен дип әйтгән теләктә шулай бит. Чөнки яугирларда ниндидер һораудар, улар кәмерәк борсыһын. Уларның төп эше әлеге вакытта ватанды һаклау һәм уларның гаилә әгъзалары тыныс булырга тиеш бу җәһәттән. Икенче яктан караганда, һезнең эшегездә бuna гуманитар ярдәм оештыру гына түгел, шул ук вакытта илһиярлек тәрбиясе өстендә эшегездә баһаланылар. Ошо юнәлештә һөйләшеп алайык. Һез үзегез дә яугир ветеран, бuna һезне кызу нөктәнән кайткас, ошондой илһиярлек тәрбиясе максатында мәктәпләргә сакыруыгызга һез үзегез ничек караныгыз? Бuna ошо саралар улар яугирлар өчен ни өчен кирәк? Бу ул вакытта бар илһиярлек кайту вакытында ук менә игътибар итеп, менә Кировский район военкоматы егетләрне армия сафарына җибәргән вакытта озатадыр. Шундай кайда күбрәк үзеңне сакларга, кайда нинди юнәлештә үзеңне табу хезмәттә дә менә шуларны өйрәтеп, аңлатып, үзеңнең үткән хәрби юлларны сөйләп җибәрә торган. Бу бар мәктәпләрдә шулай ук барып очрашаяк, колледжларда үзебез укып чыккан менә шуларда барып очрашулар була торган. Менә шушы ул кирәк ни өчен? Чөнки ир булып туган кеше иленә таба тугры вакытка бәләкәйдән, гаиләдән, мәктәп бусагасыннан тәрбияләнергә тиеш. Чөнки без белмәйбез алда нинди килеп чыгар икәнен. Ил һәр вакытта да, һәр көндә үзен саклаучылар булырга тиеш. Менә шушы саклаучылар алар безнең ир-егетләр. Монда инде нәрсә булырга тиеш ир-егеттә? Беренчедән принятие решения дип әйтәйек. Карар кабул итә белү. Карар кабул итү. Илне сакларга кирәк икән, кирәк. Бүтәне аның уйланырга тиеш түгел. Иң беренче илне саклау. Калганын ничек уйдат? Менә шулай дип уйлап китә торган як без. Ның чакта да әле дә бар ошол ук менә күзәтелә зур егетләр узатканда үземнән киңәш килеп сорайлар, әлфет булышып җибәр, ничек кайсылай барырга, кайдан ничек тиргә илне сакларга керергә, менә махсус хәрби операцияларга алар утырып сөйләшенә, нокталары күрсәтелә. Безнең бүгенге көнне Башкортстаныбызда моның өчен бик уңай шартлар тудырылган, рәхәтләнеп үзең сайлап кайда барасын китергә була. Һез еш кына бuna кайткан яугирларга реабилитация мөһим дип әйтә киләһегез. Медицина реабилитацияла, психологик реабилитацияла. Ямгыятыбыз бuna әле егетләрбез кайта, уларга ничек ярдәм итә ала? Бuna ошо рәсми булган медицина, психологик оешмалардан тыш. Бүгенге көнне бу Башкортстанда менә без эшләгән әлеге дәврдә бик зур эш алып барына, бик зур. Һәрбер кайткан егетебезгә медицина диагностикасы үткәрелә. Һәрбер поликлиникалар ишекләре ачык, хәтта шылтыратып поликлиникадан врачлар үзләре чакыралар. Менә шу ике этапта бара ул, беренче этап, икенче этап. Менә шундый безнең министрлыкта, саулык саклау министрлыгында зур эш алып барына. Моның бу бик шатлыклы юнәлеш дип әйтәйек, чөнки без сугыштан кайтканда үзебезне чутайбыз таза дип. Ул менә каян киләдер, бөтенесе шулай үзен чутай, барасы юк. Медицина ярдәме кирәк. Әлбәттә, бу кайдадыр ялгышу була, кайдадыр ул теге психика, ирлек психикасы тегендә ныгый барыбер. Шуңа күрә монда кайткач та ул бер 5-6-10 елга сузыла менә шушы ныклык. Кайдадыр кирәклеген дә аңлап бетмәйсең, шул килеш менә автоматизмым бара дигән кебек. Тазамын, Аллага шөкер дип, менә исән сау кайттым дип. Менә шу бара ул. Әлбәттә, демәк, реабилитация ул 1 еллык кына эш түгел. 1 еллык кына эш түгел. Менә мен үземнеке 10 елга сузылды. 10 ел, но менің авыр контузия алганнан соң миңа медикаментозный лечениелар кирәк.
3-4 елдан гына башладым әле мин аны, врачлар менә килеп терәлгәч дигән кебек. Менә шуны аңлап бетмәйбез. Егетләргә психологик ярдәм да кирәк. Үзеңә батмаска барыбер сугыш анда күрелгәннәр нервны тиз какшата. Шуңа күрә ныклык белән барасың, ирлек ныклыгы белән, әмма барыбер реабилитациясез булмый. Шуңа беренчедән Ямгыять без нимә эшләргә тиешбез? Ямгыятның аңлавы, менә шушы иң беренче аңлап кабул итү. Безнең яугирләргә булган хөрмәт. Медицина ягыннан бездә инде куелган, безнең кайткан вакытта мондай реабилитациялар юк иде, бу хәтлем бүгенге көнне ул нык зур өлеш алып кирип киттеләр безнең врачлар. Менә шуңа Афган сугышын үткән, Чечня сугышын үткән тәҗрибәләре белән бергәләп, менә шуңа бүгенге көнне әйтәйек, егетләребез менә бик опытлы, бик зур врачларга кулларына килеп керәләр. Менә шуңа күрә инде бу бик шатлык. Шуннан инде безнең иң менә мин аны гел мактапта әйтәм, бу тагын да безнең республикада гына барган юнәлеш санаторно-курортное лечение. Бу тагын да безнең Ради Фәритованың куйган бер курсы. Бу бүгенге көн бик популяр егетләр арасында. Менә шу санаторно-курортное лечение кайткач та ул елда булырга тиеш медицина буенча. Әмма без алабыз аны елга 3 мәртәбә, 3 елга 1 аладырык. Без кайткан вакытта менә шуңа менә егетләр кайткач та килеп керәләр. Бу әлбәттә безнең какшап кайткан нервларын ныгытып куя. Үзең дә сизмәстән санаторно-курортное влияние алып чыгып китә. Ошондой ярдәмдән баш тартмаска егетләребезгә дигән теләктә тапшырыбызны йомгаклайбыз. Әлбәттә. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә һәм тагыла бер тапкыр дәүләт награды һәм котлайбыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Башкортстан дәүләт йылышы курултай депутаты Әлфит Нигъмәтьянов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.